Тапшыруга килгән алдагы котлау сәламен без. Иске Кулатка районы Иске Атлаш авылына юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Мусина Гөлнур Тәүфик кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны Иске Мастак авылыннан газиз әнисе Фатиха апа Галимова һәм Тольятти шәһәреннән 2 тума кардәше Лилия котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз балам, сөекле туганыбыз 1972 елның 3 мартында Иске Кулатка районы Иске Мастак авылында якты дөньяга аваз салды. Сөекле кызым, иртә белән уянып, исәнме икән, ни хәлләре, кәефләре ничек икән дип уйланам. Кичләрен ятканда синең өчен Алламнан тынычлык сорап дуга кылам. Бар тормышым синең белән бәйле. Бүгенге матур бәйрәмеңдә сиңа кызым исәнлек телисем килә. Син гомернең уртасына җитсәң, мин бит инде әкренләп аның иң биек баскычына менәм. Шуңа күрә язмышның күпме миңа тагын шикләгәнен белмим. Тик ешрак күрешеп, синең җылыңны тоеп яшисем килә балам. Сине нинди шәшкә белән тиңлек икән, яраткан кызыбыз, сеңелем һәм апабыз. Син бит безнең рәсемдә ясап куйган шикелле бик матур. Буең зифа, акылың тулы. Сыкланып үзебездә яшибез. Күзләребез бер үк тимәсен гаиләңә, үзеңә. Эшеңдә дә сиңа бары тик уңышлар гына юлдаш булсын. Синдәй сабыр холыклы, юмарт кешеләр бик аздыр. Гел барыбызны да ачык йөз белән каршылап алып узатып каласың. Җылы сүзләрең белән күңелләрне иретерлек итеп, авыр чакта таянычыбыз була аласың. Без үзебезне бәхетледән саныйбыз. Синдәй кызыбыз, кардәшебез булганга. Котлыйбыз кадерлебез матур туган көнең белән. Алда гел синең яныңда якыннарың, туган кардәшләрең булсын. Гомере буе безнең барын онытмый яшә. Кадерледән дә кадерле, яраткан син кешебез. Бүген котларга җыелдык бәйрәм белән сине без. Туган көнең бик яшь әле, бик аз әле яшь тулган, дөрестән дә кадерлебез пешкән җимешкәй булган. Сылу йөзеннән елмаю бөркеп тора нурланып, йөри бүген ул өендә шатланып, канатланып. Күңелдәге балам дәртең сүнмәсен, сүрелмәсен, йорт капкаңа кайгы җиле гомердә бәрелмәсен. Юк синнән кадерле кеше, иң кечкенә, иң якын, һәммә безнең йөрәгендә дөрли бүген ут ялкын. Барыбыз да котлар өчен ашкына яннарыңа, бүләккә җырым сайладым, багышлап аны сиңа. Кадерле Гөлнур Тәүфиковна, якыннарыгыз юллаган теләкләргә кушып, бүләккә матур җырда юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Har mizgelining qadrini bilib yashayib